Бүгін район жерлігінде субботниклар өте. Бұл субботниклар біздің Яшыл Башқұртстан деген субботниклар. Оның шеклерінде бүгінгі күніне 22 ауыл советі, 25-тен артық предприятиялар, организациялар зор ағаштарына ауыл советлары жерліклерінде, предприятия, организация территорияларында, біздің районный центрның түрлі майданларында отыртабыз. Шулай бүгінгі күні біздің Геройлар аллеясы деген Ленин урамында, шулай Советский урамында зор ағаштар ветерандар білән, тыл ветераннары білән бірлікте отырттық. Бүгінгі күні шушы ағаштарны планлаштырабыз. 150-ден артық ағаш отыртырға. Шулай енді Қадыр ауылынан күн батышқа табатын біз планлаштырабыз. Ағаштар отыртырға, мында енді вақ ағаштар отыртабыз. Ол ағаштарны 4000-нан артық ағаштар отыртырға жинабыз. Мында енді планлаштырыла Илеш лесхозы жәмғиятының қызметкерлері, шулай ішкі органдар сотрудниклары білән бірлікте, ауыл советінің қызметкерлері, Максим Горький хужалығының қызметкерлері білән бірге шушында ағаштар отыртырға. Ғұммен алғанда район бойынша бүгінгі күнні планлаштырыла 6000-нан артығырақ ағаш отыртырға. И планна күтөбіз бұл субботникларда 1900-ден артығырақ Илешнің яшәүчеләре, хезмәткәрләре һәм халыклары катнашыр дип әйтеп. Барыгызны да чакырам шу акцияларда катнашырга, авылларны, районны моторларга бизәргә. Илдар Мустафин белән бергә район ветераннар советы һәм Ярки авыл биләмәсе хакимияте вәкилләре Яшел Башкортстан акциясы кысаларында район үзәгенең Ленин урамында Геройлар аллеясына нигез салды. Миләш агачларын утыртты. Әлеге мәңгелек һәйкәл Бөек Ватан сугышы фронтларында батырларча көрәшкән илешләр батырлыгына багышланып эшләнде. Шулай ук район хакимияте хезмәткәрләре миләш үсентеләрен Кичесу урамындагы палисадникларга да утыртып чыкты. Район үзәгенең Худайбердин урамында да 50 төп миләш агачлары урын алды. Әлеге изге эшне Вадале җәмгыяте хезмәткәрләре башкарды. Инде районның урман хуҗалыгы, Ичке эшләр бүлеге, АДАСАП, хәрби туганлык оешмалары вәкилләре, Ичке эшләр бүлегенең ветераннар советы оешмасы ветераннары, Бердәм Россия сәяси партиясының Башкортстан төбәк бүлеге инициаторы булган Җиңү урманы патриотик акциясына бердәм кушылды. Алар Кадыр авылы янында урнашкан Карабаш участок урманчылыгында яшь шәрше агачларын утыртты. Яшь үсентеләр районыбызның Үрмәт авылында урнашкан питомникта үстерелгән. Ель-Сибирская, трехлетние семена собраны из нашего леса Илешевского района. И после этого переработаны в Урметовском питомнике. И в течение 3 лет мы их выращиваем там. И вот такой получился прекрасный посадочный материал. Этот посадочный материал мы также очень удобно использовать также механизированным способом. Кроме всех перечисленных, у нас сегодня также присутствует трактор 1221, который приобрели мы выдали нам за счет субсидии Республики Башкортостан. И вот мы этот трактор используем. В связи с коронавирусом, который в этом году задел все отрасли нашего хозяйства, мы восстанавливали лесопосадочную машину, которая у нас давно не использовалась и прекрасно сегодня работает. Сейчас на очереди из металлома собираемся восстановить вторую машину. Здесь, на этой площади, у нас выращиваться, сегодня будет закладываться с этим составом 4000 штук елей сажать будем. Эти ели в течение 3 лет мы будем ухаживать за ними. Естественно, ежегодно будет проводить инвентаризация. Погибшие лесные культуры мы будем восстанавливать. И в течение на 7-й год будем переводить покрытую лесом площадь. 4000 штук в возрасте спелости должно остаться примерно 450-500 штук до 100-летнего возраста. Урманнарны саклауга, яңаларын үрчетүгә Илеш урман хуҗалыгы хезмәткәрләре күп көчен сала. Ел сайын урманнар яшь үсентеләр белән байытыла. Ежегодно мы сажаем в нашем районе
70-75 гектаров леса, то есть это получается 280 тысяч штук саженцев мы сажаем. И, естественно, дополнение где-то на общей площади 30-40 гектаров производим. В общей сложности получается 310-320 тысяч мы посадочный материал закладываем в свой лес. Леса у нас Илишевского района очень прекрасны. Леса постоянно у нас обновляются. Старые леса стараемся убирать, новыми закладывать. Вот такую работу мы проводим в сегодняшний день. Пожелать я хочу в этот прекрасный солнечный день всем оставшимся живым ветеранам, труженикам тыла, а также всем работникам, которые сегодня присутствуют на этом прекрасном мероприятии. Пожелать крепкого здоровья, главное. Будет здоровье, все будет, и счастье в жизни. Не болейте, сажайте лес, будете здоровы. Без утырткан агачлар шаулап үсеннәр диләр. Акциядә актив катнашучы районның Ичке эшләр бүлегенең ветераннар советы оешмасы ветераннары. Бүген 26 сентябрь көнне килдек без ярдәм кулы белән актив катнашабыз. Ветераннар, яшьләр, балалар үскәч, алар килеп карарлар, ял итерләр без тоткан посадкада. Бу көнне һәр агач Бөек Ватан сугышы елларында тыныч күк йөзе өчен гомерләрен биргән һәр кеше хөрмәтенә, тыл хезмәтчәннәренә рәхмәт йөзеннән утыртылды. Изге теләкләр белән, ихлас күңелдән утырткан агачларыбыз һичшиксез үсеп китәрләр, тирә-ягыбызга ямь биреп, шаулап үсерләр. Айгөл Малаянова, Алина Хадимуллина, Ринат Хадимуллин, Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.